Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Айрат Хайруллин зәйлеләрне кабул итә. Беренче булып гызыр белән керүче социаль яклау идарәсе башлыгы Илмира Хужина. Нияте авыр эшкәче гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларны терлекләндерү өчен тиешле җиһазлар булдыру. Район буенча социаль яктан куркыныч гаиләләр саны 30, аларда 150-гә якын бала тәрбияләнә. Мы разработали одну из программ, это дети в радость, да, я вам специально подготовила, видите, весь пакет документов. Там расписаны полностью, какие мы бы хотели, какое хотели бы видеть оборудование для того, чтобы данные семьи дальше внедрить данное оборудование в опыт работы вот с неблагополучными семьями, а именно с теми семьями, где родители употребляют алкогольную продукцию. Бу мәсьәләне җиңелгенә хәл итеп булмый. Депутат Айрат Хайруллин бер тапкыр матди ярдәм генә күрсәтү ягында түгел, мәсьәләне төптән уйлап, нинди дә булса республика программасы аша хәл итәргә киңәш бирә. Үзе дә халыкка иҗтимагый хезмәт күрсәтү үзәге эшчәнлеге белән якыннанрак танышырга тели. Какие местные предприятия могли бы здесь оказать содействие? Чьи дети являются потенциальными посетителями этого комплекса? Так ведь? Ну и я как депутат Госдумы, чем могу вам помочь? То есть в каком месте мне нужно приложить усилия в поддержку вашему управлению? Новоспасск ауылы делегациясы мәктәпләрен 9 еллыктан башлангычка калдыру ихтималы уңайыннан шаңсуга. Депутатка шулай ук Әфган сугышында катнашкан ауруга, янгыннан зыян күрүчеләргә, Түге трассасыннан Канаш ауылына кадәр юл салуда ярдәм сорап мөрәҗәгать иттеләр. Айрат Хайруллин аларның барысы белән дә аңлашып, кулдан килгәнчә һәм закон кысаларында булышырга вәгъдә бирде.